Дәресебезнең практика эшенә керешик. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җавап. Тамыр басымы ярдәмендә суны һәм минераллар эремәсен суыра. Микориза үсемлек тамыры һәм гөмбә-гөмбәлеге арасында барлыкка килә. Тамыразыклар бирүче үсемлекләр: кишер, тырма, редис, шалкан. Икенче бирем. Тамырларның үзгәрешләре дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавабыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны ачыклагыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Тамырларның үзгәрешләре. Кайбер үсемлекләрнең тамырларында туклыклы матдәләр туплана. Андый тамырлар үзенә бер форма алып юанлыкка үсә. Бу запас матдәләр төп тамырда тупланса, мондый тамыр тамыразык дип атала. Мәсәлән, кишер тамыразыклы үсемлек. Ян һәм өстәмә тамырларында туклыклы матдәләр туплаучы дәлиядә тамыр бүлбеләре була. Бактерияле бүлбешекләр кузаклыларга хас. Әлеге бактерияләр һавадагы азотны үзләштерергә булыша. Туфракны да байыта. Шуңа да бу үсемлекләрне яшел ашлама дип атыйлар. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. Күчереп утыртылган 150 агачның 72% гына үсеп киткән. А. Үсеп киткән агачлар санын исәпләгез. Ни өчен үсеш алган агачларны күчереп утырту киңәш ителми? Б. Агачларны ничек сугаралар? Кәүсәсе төбенәме, әллә ябалдашы астына әйләнә рәвешендәме? Һәм ни өчен? В. Бер кырда елдан-ел бер үк культура үстерү нәрсәгә китерәчәк? Игенчелектә бу хәлне булдырмас өчен нинди чаралар кулланалар?
Шишу. А. 108 агач үсеп киткән. Үсеш алып өлгергән агачларны күчереп утырту киңәш ителми, чөнки аларның тамыр системасы туфрак тирәлегенә җайлашып формалашкан була. Б. Агачларны ябалдашы астына әйләнә рәвешендә сугаралар. Бу барлык тамырларында су белән тәэмин итә. В. Бер үк культура үстерү туфракны аерым бер матдәләргә ярлыландырачак. Моны булдырмас өчен берничә елга бер кырда иген чәчмиләр. Пар җире калдыралар. Шулай ук системалы рәвештә кузаклы үсемлекләр үстерүдә туфракны туклыклы матдәләргә баетырга булыша. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Рәсемдә бирелгән тамыр үзгәрешләрен атагыз. Мондый тамыр үзгәрешләре тагын нинди үсемлекләрдә була? Мисаллар китерегез. Шулай итеп, без үсемлекнең җир асты органы, тамыр хакында сөйләштек. Аның төрләре, тамыр системасы типлары, төзелеше һәм үзгәрешләре белән таныштык. Үсемлекләрнең вегетатив үрчүенә багышланган дәрестә без әле тамырларга әйләнеп кайтырбыз. Ә киләсе дәресебездән үсемлекнең җир асты органнарын өйрәнә башларбыз. Сау булыгыз.